Бу буралы тукталышым. Хәзер авыл халкы шушында чыгып юлда очраган машиналарга утырып йөри. Ярты ел элек моннан Азнакайга бара торган шәхси автобус йөрүдән туктый. Бик читен ди җирле халык. Барсаң попутка белән такси ялларга кирәк. Кайтыр өчен. Кайтканда тагы бер авылга кайту өчен 700 тәңкә сорыйлар инде менә таксида. Бик авыр безгә. Кай вакыт кайтып та китәбез бара алмыйча. Нишлисең? Җәяү барып булмый бит. Ерак иң соңгы авыл без Азнакай районының. 2010 елга кадәр авылга ПТП автобуслары йөргән. Кеше аз дип аларны бетерәләр. Шуннан соң күрше Мәндәй авылында яшәүче шәхси эшмәкәр Фәрит Миңнеулов үзе рейс ача. Газель белән һәр көнне иртән авылдашларын алып китә, төштән соң кайтара торган була. Билет бәясе кулай, бөтенебез канәгать идек ди халык. Әмма узган җайда ул авырып китә һәм рейсны яба. Частник безнең йортта Миңнеулов Фәрит абый, ул Мәндәй авылыннан инде. Шу 10 еллап йөртте ул. Хәзер инде ул нәҗидән бирле августның башыннан чирләде ул. Шуннан бирле менә без шушы попуткада менә без йөрибез отчетлар бирергә. Хәзер күрше Мәндәй, Шуарабдул, Митрофановка авыллары да автобуссыз. Фәрит Миңнеулов аларны да йөрткән. Мин Мәндәйдән автобуслар йөрми, бик читен йөрергә. Кешеләр попутчиклар белән йөриләр инде. Ни өчен монда ПТП маршруты йөрмәгән һәм шәхси эшмәкәр үз рейсын туктаткач та халык өчен автобус җибәрмиләр. Без бу сорау белән район башкарма комитетына мөрәҗәгать иттек. Элек-электән бит инде һәрбер авылга йөргән автобус. Ә менә соңгы бер 10-15 елда инде әкренәп кими. Чөнки хәтта хөкүмәт ниләр апапат дигән пассажир предприятиеләр юк бит ул хөкүмәттән финансироваться итә. Хәзер частниклар һәр частник үзенең акчасын шутлый. Шуарабдул Буралы Мәндәй, анда безнең частник йөридер. Ул булай начар эшләмидер, аның пассажир потокта начар түгел иде. Ярдәм итегез бер тапкыр сораганда булмады. Менә сәламәтлеге белән бәйле ди, ул отказался. Хәзер районның төп транспорт оешмасы белән сөйләшүләр алып барабыз. Февральдән бу авылларга маршрут йөри башлаячак диделәр бүген безгә район башкарма комитетында. Основной безнең транспортный предприятие инде Фривей Рамил Раисович белән сөйләштек инде. Ул инде шушы авылга да йөртә башлаячак автобус. Но пока атнага 2 тапкыр. Җәмәгать транспорты белән проблемалар бер Азнакайда гына түгел. Әлеге мәсьәләне хәл итәр өчен транспорт министрлыгы быел авыллар арасында йөрүче маршрутларны оештыручыларга субсидия бүлеп бирде. Азнакай 11 миллион сум ала. Әмма Буралы Азнакай автобусы бу исемлектә юк. Шуңа да чыгымнарның бер өлешен оешмага район бюджетыннан түләячәкләр. Ә инде 2023 елда Буралы рейсын бу программага кертәчәкләр икән. Башкарма комитет транспорт оешмасына муниципаль автобуста бүлеп биргән. Азнакай районыннан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.